Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Балалар шаяруы куркыныч нәтиҗәләргә китергә мөмкин. 41-04 йортында яшәүчеләр яшүсмерләрнең күп катлы йорт түбәсе буйлап йөрүенә зарлана. Арзан, матур һәм килешле булсын, балаларны мәктәпкә әзерләү бу елны күпмегә төшәчәк. Балалар шаяруы куркыныч нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Безнең редакциягә 41-04 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар яшүсмерләрнең күп катлы йорт түбәсе буйлап тыныч кына йөргән мизгелне төшергән. Бирдә яшәүчеләр алар егылып төшәр дип курка. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 41-04 йортында яшәүчеләр сөйләгәнчә түбәгә чыгучы ишекне безнең төшерү төркеме килер алдыннан гына япканнар. Алар йозакларны яңадан ватуларына курка, ә балаларның түбәгә менүе бәхетсезлек очрагына китергә мөмкин. Конечно же, это очень опасно. Могут сорваться, могут упасть, могут просто там что-то такое натворить, что будет опасно для их жизни. Во-первых, там какие-то коммуникации. В этом плане очень опасно. Во-вторых, они просто могут расшалиться и упасть, сорваться вниз. Я считаю, это очень отрицательно, негативно, потому что это есть риск, что дети могут упасть и летальный исход получить. Но самое главное, это нужно выходить на родителей, чтобы родители общались с детьми, воспитывали их. Может быть, это через образовательные учреждения выходить. Ну, естественно, и участковый должен быть всегда начеку. Халык коммуналь хезмәтләрдән чаралар күрүне таләп итә. Түбәгә бер юлы берничә подъезддан эләгергә мөмкин. Кайберләрендә ишекләр бикләнмәгән, кайберләрендә йозаклар ватык. Во-первых, техника безопасности. Все-таки там нет ничего такого, за что держаться. Они подходят к краю крыши и так далее. Я сам таким был когда-то. Поэтому могу сказать, недопустимо, чтобы вот эта вот вещь была открыта и чтобы они бегали. Это надо, чтобы меры принимать надо. Естественно. Это плохо, очень плохо. Для родителей, для детей. Сколько у нас несчастья бывает. Ну, дети не думают этого. А им-то хорошо бегать, они ничего не думают. Ну, плохо это. 41-04 йорты Ремжилстрой идарәче компаниясы карамагында. Коммуналчылар сүзләренчә вазгыя турында алар белгән, шуңа күрә урынга чыгу планлаштырылган булган. Сотрудниками управляющей организации был проведен внеплановый осмотр указанных выходов на кровлю. Факт взлома и порчи замков подтвердился. Для предотвращения несанкционированного доступа посторонних лиц на кровлю на одну из дверей установлен новый замок, остальные заблокированы. Соңрак техник хезмәт көче белән зарарланган элемтәләрне сүтү һәм яңа ышанычлы йозаклар урнаштыру эшләре башкарылачак дип белдерделәр коммуналь хезмәткәрләр. Лилия Гатина, Яна Вальдюта, Хербикметов, Яңалыклар. 2025 елның 1 августыннан хезмәт эшчәнлеген дәвам итүче пенсионерлар арттырылган күләмдә пенсия алачак. Татарстан Республикасы социаль фонды бүлеге иминияте пенсияләрен гаризасыз яңадан исәпләячәк. Ул узган ел эш бирүчеләр иминият кертемнәрен түләгән картлык һәм инвалидлык буенча пенсия алучыларга кагылачак. Размер увеличения будет зависеть от размера оплаты труда, то есть сколько страховых взносов отчислил работодатель, прибавка такая и будет, но прибавка ограничена 3 индивидуальными пенсионными коэффициентами. Если говорить в суммах, то это 470 рублей в месяц. Подавать заявление нет необходимости, вся корректировка и перерасчет производится в беззаявительном порядке. Шолда 148 мең пенсионер исәпләнә, шулар арасында 124,414 картлык буенча пенсия ала, ә 35,248 эшләүче пенсионерлар. Арзан, матур һәм килешле булсын, әтиәниләрнең хыялы шундый, балаларны мәктәпкә әзерләү бара. Әтиәниләр костюмнар, рюкзаклар, аяк киемнәре сатып ала башлаган. Мәктәп укучысының форма һәм спорт киеме белән минималь пакеты күпмегә төшәчәген хезмәттәшем ачыклады. Бу ел баланы мәктәпкә җыю сизерлек кыйммәткә төшә диләр чалалар. Мәктәп ярминкәләрендә, базарларда һәм кибетләрдә хәзер сатулар вакыты, әмма бәяләр сөендерми. Малайларга Кытай костюмы уртача 3000 сумнан, Беларус һәм Үзбәк костюмы кыйммәтрәк, бәясе 7000гә кадәр җитә. Күлмәкләр 600-200 сум, галстуклар 200-400 сум тора. Ценовая категория китайских школьных формов не выросла, цена осталась та же. Белорусские чуть подорожали, на процентов 10-15. Так как закупочная цена тоже выросла. Рубашки в этом году стоят детские 600 рублей, 800,
подростковые, взрослые 1200-1000 рублей стоят. Галстуки в этом году стоят детские 200 рублей, подростковые 300, взрослые 400 рублей стоят. В этом году сравнительно с прошлым годом цены намного подорожали в закупке, но мы цены оставили все прежними, даже если ситуация с топливом заставляет нас поднимать цены, мы для наших всех покупателей оставили прошлогодние цены. Школьные костюмы от 2500, рубашки от 1000 рублей, запасные брюки от 1500. Бәясе генә түгел, мода тенденцияләре дә үзгәрә дип билгели сатучылар. Бу сезонда иркен силуэтлар актуаль фасон өчен дә күбрәк түләргә туры килә. Подорожало. Но сарафаны размеры 42-48, они стоят в этом году 2700-2800 у меня, например. Юбки 2000-1800, пиджаки 2800 тоже так же. А жилеты могут от 2 до 2400 стоить. Әмне рюкзакларга бәяләр аз гына күтәрелгән. Шул ук вакытта сайлау мөмкинлеге күбрәк. Киштәләрдә классик фабрика модельләреннән алып заманча яшьләр модельләренә кадәр. Рюкзаки хорошего качества, фабричные, ортопедические есть молодежная серия. Цена приемлемая, не отличается от прошлого года. В среднем 1500, 2500, ортопедические чуть подороже 3500. В целом рублей 100-200 незначительно поменялись цены. Әмма йомгаклаучыгы барыбер тәэсирле. Ата-аналар әйтүенчә, спорт формасы һәм эчке киемнән торган минималь база җыелмасы да быел 2 тапкырга диярлек кыйммәткә төшкән. Я купила спортивную форму и нательные принадлежности. Если в прошлом году у меня вышло 3000, то сейчас у меня этот же набор вышел на 6000. Ну, в 2 раза. Сейчас мы узнаем, сколько подорожал костюм. Шулай итеп, малайларны мәктәпкә җыюның эконом варианты ул костюм, 2 күлмәк, рюкзак, галстук, спорт формасы һәм 2 пар аяк киеме уртача 12 000 сумга төшәчәк. Кызлар өчен итәк, пиджак һәм 2 блузканы исәпкә алганда якынча 15 000 сум. Һәм бу әле канцелярия кирәк-яракларын санамыйча исәпләнгән сумма. Лилия Гатина, Яна Вальдиота, Тахир Бикметов, яңалыклар. Шолы җиңүне якынайту өчен кулдан килгәненең барысында эшләвен дәвам итә. Чираттагы мәртәбә битараф булмаган шәһәр кешеләре ярдәмендә Изге Вознесение соборы территориясында СВО зонасына чираттагы гуманитар йөк әзерләнгәннәр һәм озатуга төягәннәр. Беркем дә читтә калмаган. Урынга безнең төшерү төркеме дә чыкты. Будем возить, чтобы ребята служили, защищали нас, а мы их поддерживаем. Самое главное для них, чтобы здесь в них верили и поддерживали. Боровецкий хутор атаманы күптән түгел генә СВО зонасыннан кайтканы. Хәзер ул яңадан юлга әзерләнә. Аның өчен бу инде 63-нче сәфәр. Егетләр сүзләренчә, егетләр аларны түземсезлек белән көтәләр һәм барлык битараф булмаганнарга ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерәләр. Когда привозишь туда, видишь, ребята, и радость, и у них радость, что вот мы приехали, навестили их. Я уже повторялся, еще раз скажу, им даже не важно, привозим мы что-то или нет, главное, чтобы мы приехали, их навестили. Вот ребята говорят, пока мы там находимся, даже никакие обстрелы не идут, ничего, как будто вот их что-то оберегает. Ну, как вот не будешь ездить? Мы туда возим, чтобы ребятам было легче, чтобы нам здесь спалось спокойно. Гуманитар йөк Луганск, Лисичанск һәм Донецк өлкәсенә җибәрелә. У нас медицина, оборудование, строительное, будем говорить, оборудование есть, по ВПИ дронам кое-что есть. Вот так по мелочи остальное. Продукты питания, есть одежда. Хәрбиләр арасында кызинак, шәкшәк, бал, госпитальгә медикаментлар зур ихтыяҗга ия. Хәзер яшелчә һәм җиләк җимеш әзерләү сезоны. Шуңа күрә кипкән җиләк җимешкә дә шат булачаклар. Һәм бу әле бөтен исемлектә түгел. Везем, как всегда, генераторы, дизельный, инверторный. Это инверторный генератор, он бензиновый всегда. Рации везем, автомобильные рации, тутки 390. Сладости везем, рыбные консервы. У нас подразделение идет БПЛАшники, разведка-штурмовики. Вот они идут. Ну, мотострелковые еще есть. Поэтому нам постельное белье БУ пригодится, полотенца, вафельные, махровые.
Ну вот размер сами представляете. Но если принесете банное полотенце, мы его на 4 части разрежем. Елена Кораблева сүзләренчә, соңгы материал чыкканнан соң битараф булмаганы бик күп шаулылар килгән. Аларның һәр кайсы уртак җиңүгә үз өлешен кертә. Алар арасында дин тотучылар да, волонтерлар да бар. Благодарю также клуб Герат и волонтеров, которые шьют для госпиталя необходимые нужности. Благодарю наших горожанок преклонного возраста довольно-таки, которые вяжут сети, это челные сети, ваша защита, Зарина там. И благодарю прихожан Свято-Вознесенского кафедрального собора, собор Живоначальной Троицы, это поселок Новотроицкий. Теләгән һәркем ярдәм итә ала. Барысында Боровецкий ширкәве кием бирү пункты адресы буенча көн сайын иртәнге 9-дан 13 сәгатькә кадәр алып килергә мөмкин. Шимбә көне ял. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.